Башкортстанның Салават районы Малаяз авылында туган Нәкый Сәмбәт башлангыч белемен үз авылында алып, 1910 елда Уфада Хөсәения һәм Галия мәдрәсәләрендә укый. 10 яшендә инде ул үзенең беренче шигырен Шүрәлене язган. Барлык иҗат җимешләрен ул бер калын дәфтәргә туплый һәм бу дәфтәр хакында Шәйхзада Бабич белеп ала. Дәфтәрен укып чыкканнан соң аның беренче битенә Нәкый Сәмбәткә багышлап шундый юллар язып калдыра. Мин сине тәбрик итәм шигырың белән, Әхмәт Нәкый. Бик шат улдым, мәмнүн улдым, мин сиңа рәхмәт Нәкый. Мин өметлемен сиңа, истикбалың парлак синең, һәм булачак, иншалла, мәртәбәң шарлак синең. Казанның Мөхәммәдия мәдрәсәсендә белем алып Нәкый Сәмбәт туган якларындагы мәктәпләрдә татар телен укыта, халык авыз иҗаты белән мавыга. 12 яшеннән башлап ул дәфтәренә мәкаләләр, әйтемнәр, табышмаклар җыя башлый. Аларны бастырып та чыгара. Татар теленең фразеологик байлыгын җыйнап, сүзлек итеп бастыра. 1920-22 елларда укытучылык эшеннән аерылмыйча Уфа халык мәгарифе институтында һәм Харьков университетының халык мәгарифе факультетында укый. Шул елларда аның драма әсәрләре дә дөньяга чыга башлый. Тик ул гомергә конфликтка кергән белән, идарәчеләр белән конфликтка кергән кеше. Аның һәрбер әсәре репертуардан алына килде. Мәсәлән, Кырлай җегет дигән әсәре 3 тапкыр уйналганнан соң алдылар. Сәяси хата таптылар анда. 1930 елларда Казанга күченгән Нәкый Сәмбәтне каты эзәрлекләү башлана. Матбугатта аның җидегән оешмасын фаш иткән мәкаләләр басыла. Бу вакыйгалардан соң Сәмбәт 10 ел буе матбугаттан, әдәбияттан читләштерелә. Башта Спартак ае киемнәре фабрикасында, аннары Әтнәгә китеп эшли. Ләкин сынмый һәм сыгылмый, эшен дәвам итә. 25% гына эшли алдым мин мөмкинлегемнән. 25%-ны эшләгәнгә ул әссенә, эшеннән әссенә, аның тамлары белән кеше күкрәк гиреп җөрер иде, мин күп эшләдем дип. Юк, ул мин 25% гына эшләдем, чөнки миңа эшләргә ирек бирмәделәр, дошманнарым күп булды ди. Мин бүтән әйберне җыйдым диде. Табышмакларны җыйдым, мәкаләләрне җыйдым. Бер әйбергә миңа тотындырмадылар. Бер әйбергә кагылдырмадылар. Бер әйберне мин чыгара алмадым диде дөньяга. Ул мифлар диде. Һәм тыелган әйберләр ул гына булмый әлбәттә. Гомумән ул чордагы хөкүмәт аның хезмәтләрен бик җентекләп тикшергән. Мәскәүдә узасы татар әдәбияты һәм сәнгате декадасына әзерлек барган вакытта декада программасына Татар дәүләт академия театры Хуҗа Насретдин һәм Идегәй спектакльләре премьерасын кертә. Тик Идегәй трагедиясе Коммунистлар партиясе үзәк комитетының 1944 елда Татарстанда идеология эшенең торышына, әдәбиятка һәм сәнгатькә багышланган махсус карарында бу әсәргә зарарлы дигән мөхөр сугыла. Һәм ул куярга да, бастырып чыгаруга да яраксыз табыла. Ләкин шул чорда да Нәкый Сәмбәт моңа әзер була һәм каләм тибрәтүдән туктамый. Әлеге гаять катлаулы гасырның теге яисә бу чорын аңларга теләсәң, тарихи китаплар һәркем укый алмый, яисә аңлап бетерә алмаска мөмкин. Менә Нәкый абыйның әсәрләрендә ул әдәби образлар аша шушы чор үзенчәлеген тамашачыга, укучыга җиткерә ала. Аның күп кенә шигырьләренә җырлар да языла. Йөзләрем шул синең яшы урагында Ничек кенә авыр булмасын, ләкин ул гомере буе туплаган халык авыз иҗаты әсәрләрен аерым җыентыклар рәвешендә бастырып чыгаруга ирешә. Бүгенге көндәрдә Нәкый ага авыллардан авылларга йөреп, халыкның әйтер сүзен, фольклор әсәрләрен җыймаган булса, белмим, алар бүген сакланган булыр иде микән. Ул революция хәтле булган шагыйрь булып өлгергән кеше. 100 драматург эшләмәгән эшләп китте, классика. 30 кеше 30 еллык эшләрлек эшләр эшләп китте ул. Фән буенча. Нәкый Сәмбәтнең эшләгән эшләрен әгәр дә бергә җыеп, аларның бөтенесен дә бүген өйрәнергә бер институт кирәк булыр иде.
Нәкый Сәмбәт балалар өчен дә бик күп язган. Аның әсәре буенча Татарстан телевидениесе экраннары аша зур уңыш белән барган Мырау Батыр телесериалын барыбыз да хәтерли. Саран Ризван текрәм мин тәрәзәңә. Болай булса ясыйм бер хәл бәрәзәңә. Нәкый Сәмбәтнең иҗатына ихтыяҗ бүгенге көндә дә бар. Аның балалар фольклорында чыгарасыбыз килә, мәсәлән, балалар әдәбиятында эшләгән кеше буларак әйтәм. Аның иҗаты, аның фольклоры балалар гомумән, балалар түгел, гомумән мәкаләләре бик кызык. Ләкин менә аларның варислары белән кайбер каршылыклар булу сәбәпле, аларның нигәдер чыгарасы килмәү сәбәпле, менә шул сәбәпләр аркасында без чыгарып та бетерә алмыйбыз инде кайбер әсәрләрен. Менә шул әйберләр киртәләр булмаса, без аны инде ел саен чыгарыр бик теләп. Сынауларны үткән Нәкый Сәмбәт һәм аның иҗаты гомере азагында тиешенчә бәяләнде. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге һәм Татарстанның халык язучысы дигән исем бирелде. Аның туган көннәрен зурлап үткәрделәр. Шуларның берсе Академия театрында үткәрелгән 100 еллыгы. Аның 30 томлык әсәрләрен чыгару турында хөкүмәт карары булды. Әмма бүгенге көнгә кадәр менә инде 200 ел вакыт узган. Бу карар үтәлмәде. Безгә ул карарны яңадан үз көченә кертергә кирәк һәм Нәкый аганың хезмәтләрен тулысынча халкыбызга җиткерергә кирәк. Быел да 120 еллыгын зурлап үткәрү халкыбызның зур бурычы. Моны онытмыйча яшәсәк иде. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан.